Менә 90-нчы елларда шундый мәдрәсәләрдә укыган чорда 94-нчы елда Казанда эшләп тора торган 3-4 мәчет бар иде. Һәм инде без шәкерт чакта шундый ачлы туклы булган вакытта Рамазан айы безнең менә бу апрель айына туры килгән иде. Нәкъ менә моннан ничә еллар элек апрель айларында, май айларында иде. Без эзләп йөридек, кайсы мәчеттә тәмлерәк ашаталар икән дип. Безнең ул ашата торган урыннар шул вакытта инде шәкерткә бит нәрсә кирәк, ашарга кирәк. Һәм инде торадырык Каравай бистәсендә троллейбуска утырып, чыгып китәдерик ифтарга дип. Безнең ул ашата торган мәчетләр ул вакытта икәү генә иде. Нурулла мәчете белән Мәрҗани мәчете. Анда халык китерәдерие. Безнең иң яраткан әйбер ул да булса токмачлы аш. Шуның хәтле тәмле иттереп, менә шушы бер токмачлы аш һәм дә инде әбиләр ифтарга дип мәчеткә китерәләр иде, бәлешләр пешереп. Менә шушы бер тәрилкә токмачлы аш ашап, һәм инде шушы тәмле пироглар белән чәй эчүләр, алар иң кадерле, иң газиз вакытлар дип әйтәсем килә инде. Шуның хәтле истә калган. Хәзер әлхәмдүлилләh шөкер күп кенә мәчетләрдә ифтар мәҗлесләре үткәрәләр, күп кенә җирләрдә шундый авыз ачулар үткәрәләр. Әлхәмдүлилләh шөкер, менә ул бер якты истәлек булып тора.